Мәсәлән, җир астыннан инде менә 20 минуттан җирнең өстендә булачак концерт Мәскәү уртасында. Шепшин авыл концерты. Илебез башкаласында Мәскәү үзәгендә татарга бәйле 2 урам бар. Большая Татарская һәм Малый Татарский переулок. Мин хәзер Малый Татарский переулок урамында. Анда урнашкан татар милли үзәге, шушында үтәчәк татарча концерт. Бинага керә торган җирдә истәлек тактасы. Мәскәүдә татар театрына нигез салган Газиз Айдарскийга. Уятыма күрә мин моны белмидем, бу минем өчен бик зур яңалык. Хәзер идәгез керәбез. Халыкның күплеген күрәсезме? Алма төшәрлектә, борын төртерлектә урын юк. Калфак киеп килгән ханымнар да бар. Кайларда сез авыл балалары дип аталган концертка аншлаг, юкса керү түләүле 300 сум. Әмма билет халкы тамашачыны куркытмады. Нур татар музыкаль фольклор театр студиясының 10 еллыгына багышланган тамаша бу. Сәхнә авыл йортының эчке күренеше итеп бизәлгән. Тамашачы алкышларын кызганмады. Бу кичәдә Тальян да яңгырады. Кәмит тә булды. Токмак та итештеләр. Татар милли мәдәни үзәге матур җирдә, тарихи бинада урнашкан, 1914 елда төзелгән була. Муса Җәлил бюсты да бар монда. Милли үзәкнең актив тормышы фотоларда күрсәтелгән. Тамашага килүчеләр Наилә Акмаеваның рәсемнәренә хозурланды. Концертта рухи азык алганнан соң, хәзер башка төрле азык алырга кирәк. Татар милли мәдәни үзәге янында ук урнашкан ресторан Татарская кухня. Сезгә дә күрсәтә нәрсә барлыгы. Менюда татар ризыклары шактый. Өч пишмакның гына әллә ничә төре бар. Монысы президентский. Ишлегендә цукини белән кабак. Кабак үч пишмагы булып чыга димәк. Ресторан матур картиналар белән бизәлгән. Бер пишмакка самавыр, чәкчәк, пиалалар өелгән. Мин менә ниләр алдым. Шурпа, ханский дигән салат, сарык итеннән казан пылавы, үч пишмак һәм чәй. Бөтен ризыклары да бик тәмле. Үч пишмагына гына дүртле куяр идем. Нәрсәдер җитеп бетми сыман. Концерт караганнан, ашап чыкканнан соң мине тагын бер сюрприз көтә булып чыкты. Менә бу татар урамында тора Габдулла Тукай. 2011 елда куелган һәйкәл, сүз дә юк. Бик матур, әмма Тукай кошлар тизәгенә батып утыра. Беркемне дә гаепләп булмый. Кошларны да менә шулай кош тизәгендә булгачны бердә матур түгел. Сүтеп торырга, юып торырга кирәк микән? Күңелле нотага күчик. Татарларга Мәскәүдә татарлыкны сакларга бөтен мөмкинлек бар. Җырлыйм дисәң, студиясы, ашыйм дисәң, ризыгы бар. Иң мөһиме күңелдәге татарлыкны югалтмаска, саклап калырга.